Lekin hürmetli әлеге фестивальдә катнашучылар, балаларыбыз, аларны әзерләгән укытучыларыбыз, оештыручылар әлбәттә. Бу фестивальдә һәм гомумән сәйердә бала үзе генә катнашмый. Намда әйтәләр, алар шушы процесска бирелә, бөтен гаилә катнаша. Без үзебез театр уйнап үскән балалар, намында яшьтән үк һәм менә әлеге беренче тапкыр сәхнәгә чыккан мизгилләр хәзердә безнең барыбызда да хәтеремдә. Ул менә шул хәтле күңелгә кирип кала. Biz бүгенге көндә менә зур рәхмәтләрне җиткергән вакытта әлбәттә шушы сәйер ул тулы бер хәрәкәт. Бүгенге көндә ул фестиваль гына түгел, тулы бер хәрәкәткә әйләнгән шушы сәйер фестиваленең нигез салучысы Зиннур Зиятинчикка аерым рәхмәтләрне җиткерер идем. Әлбәттә бу эшнең актуальлеген, кирәклеген, киң күләмле икәнлеген һәм бүгенге көндә шушы укыту процессы белән бер рәттән милли тәрбия бирү өчен нигез итеп карарлык итеп дәрәҗәдә күтәрерлек итеп Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы аерым сезгә рәхмәт. Чөнки сез аны үзегезнең шушы канатыгыз астыгына алып һәм дәүләт программасы кысаларына кертеп, аны шушы дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә менә бүгенге көндә бу эшне бергә алып барасыз. Менә милли тәрбия, милли рух дибез. Әлбәттә театрыбыз нурга һәм өметкә илтә диләр сүзләр ул юкка гына әйтелгән сүзләр түгел. Чөнки менә шушы бала белән бер рәттән костюмнарын әзерләүче әтиәниләр, әлбәттә җитәкчеләре, сәхнәгә чыгаручы, монда сөйләм теле осталыгында һәм гомумән менә бу балага яшьлегендә, яшүсмерлегендә калган шушы хисләр ел дәвамында анарсын тормышта да театр буларак уйнарга ярдәм итә. Менә чөнки тормыш ул үзе бер театр. Театр ул тормыш көзгесе генә түгел. Мин шулай ук дәвам итәр идем. Biz шактый гына менә бу сәйер фестивале турында киңәшләшкәннән соң Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтен Татар Конгрессының Милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаязов улы белән киңәшләшкәннән соң менә Зиннур Зиятинчикны бергәләшеп бер фикергә килдек. Әлбәттә татар дөньясы Татарстан белән генә шикләнми, республика күләмендә менә мондый шул югары дәрәҗәдә инде үзенең актуальлеген, кирәклеген дәлилләгән, ассызыклаган һәм инде менә 15нче елдан башлап финансланган менә бу әлеге проектны без киңрәк дөнья күләм танытыр йөзеннән чыгып та, максатыннан чыгып та һәм киңрәк карау максатыннан чыгып та республикадан тыш үзебезнең Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмалары белән берлектә безнең инде Идел-Йорт татар халык театры, үзешчән театрлар фестивале бар. Менә аларга кадрларны әзерлекләү һәм театрларны әзерләү максатыннан бу сәйер фестивален үзебезнең канатыбызга алып Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында инде менә бу елдан ук, яисә киләсе елдан ук без инде аны Алла бирсә игълан итеп аерым нигезләмәләр белән менә фикер белән минемчә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы да килешер. Без аны киңрәк үзебезнең Татарстаннан читтә яшәүче татар балаларында катнаштырырлык итеп дәрәҗәдә узарга планлаштырабыз. Әлбәттә пандемия чорында аны без башта онлайн бу фикер белән менә вице-премьер һәм Милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаязович да куәтләде бу фикеребезне. Менә минемчә аның нәтиҗәсе булыр. Әле театр ул канатландыра, үстерә. Барыбызда кем эштә, кем өйдә, кем укытуда театрда уйнарга яратабыз, ансы да бар. Һәм мин сезгә шуны әйтер идем, аерым менә монда биредә әлеге балаларны әзерләгән тәрбиячеләргә, укытучыларга зур рәхмәтләрне җиткерер идем. Чөнки сез аларны сәхнәгә мендердегез. Сез менә бүген биредә бернинди шартларга карамастан, менә дөрес әйтте Фәнис әфәнде, ләкин ул әгәр дә ашыгыч ярдәм машинасы көтеп торса да алар сәхнәгә дару өчен менә. Шуңа күрә берсе дә китми сәхнәдән, алар өчен сәхнә ул дару. Менә сезнең өчен дару инде әлбәттә шушы ата-аналар белән эшләүдә бик четерекле мәсьәләдә менә әлеге балаларның иҗат җимешләре булсын иде. Әлеге фестиваль моңа нигез булып тора. Бик зур рәхмәт сезгә. Атлыйм.